Исәмесез бүген 4 ноябрь елебездә халыклар бердәмлеге көне билгеләп үтелә. Рәсми төстә ял, яңалыклар хезмәте исә гадәти режимда эшли. Бүген безнең программада. Халыклар күп, ватаныбыз бер. Халыклар бердәмлеге көнен Татарстанда ничек билгеләп үттеләр? Гөлназ Сайфетдинова репортажында. Илдә шәригать кануннары буенча эшләүче банкларны җәелдерү, республикада ислам финанслары буенча конференция уздыру. На примере Татарстана мы стремимся отладить практические механизмы взаимодействия с международным исламским бизнесом. Рөстәм Миңнехановның Бәхрәйнгә эш сәфәре хакында Рүзәл Шарипов. Инновациялар, яңа технологиялар һәм фән. Бүгенге фән-технологик программасы масштаб ягыннан зуррак күренә. Татарстанда фәнни үсешкә нинди игътибар бирелә? Бу хакта тулырак Инзилә Хөсәйнова. Бүген Россиядә халыклар бердәмлеге көне. 1612 елда бу көнне Кузьма Минин белән Дмитрий Пожарский җитәкчелегендәге халык армиясе Мәскәүне поляк илбасарларыннан азат иткән. Рөстәм Миңнеханов татарстанлыларга мөрәҗәгать юллады. Илебезнең данлы тарихы күп милләтле халкыбызга хас рухи көчнең, нык ихтыяр, каһарманлык һәм какшамас бердәмлекнең барлык кыенлыкларны җиңеп чыгарга ярдәм итүен раслады. Хәзерге вакытта да махсус хәрби операция уздырыла торган зонада төрле милләт һәм дин вәкилләре булган хәрбиләребезнең туганнар өчен мөнәсәбәте неонацизм куркынычы алдында ил күләм берләшү күрсәткече булып тора. Бу тыгыз сафларда татарстанлылар республикабызның абруен күтәреп, күп санлы кыюлык һәм батырлык үрнәкләре күрсәтә. Һәрберебезнең Россия язмышыннан аерылгысыз булуы, аның алгарышына өлеш кертүе, үз-үзенә ныклы ышанычы, иң кыю планнары һәм проектларны тормышка ашырырга, зур уңышларга ирешергә мөмкинлек бирер диелгән Рөстәм Миңнеханов котлавында. Рөстәм Миңнеханов социаль челтәрләрдә дә халыклар бердәмлеге көне уңаеннан видео котлау урнаштырган. Анда төрле милләт кешеләре бергә бәйрәмгә әзерләнә. Ризыклар пешереп табын коралар. Клипта Татарстан халыклары ассамблеясының милли мәдәни берлек вәкилләре төшкән. Татарстан милләтләр һәм конфессияләрнең дус һәм аңлашып яшәү үрнәге. Бергә булыйк, бердәм булыйк дип язган республика рәисе. Днем народного единства. Татарстанда яшәүче халыкларның милли бизәкләрен, җир биюләрен бүген Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында күрергә була иде. Монда Татарстан безнең йортыбыз дип аталган этно-мәдәни фестивальнең гала концерты узды. Катнашучылар республиканың төрле районнарыннан, барлыгы 1000 ярым артист сәхнәгә чыкты. Фестиваль халыкларның бердәмлеген ныгыту, рухи яктан байыту, үзешчән сәнгатьне үстерү максатыннан 2012 елдан оештырыла. Безнең йортыбыз Татарстан этно-мәдәни фестиваленең гала концерты инде 10нчы ел рәттән халыклар бердәмлеге көнендә уза. Бүген монда республиканың иң яхшы коллективлары чыгыш ясый һәм алар Татарстанда яшәүче төрле милләтләрнең мәдәниятен күрсәтә. Татар, рус, утмурт, чуашлар телләре, гореф-гадәтләре, киемнәре төрле, әмма барысы да дуслык киенә чыгыш ясый. Халыклар бердәмлеге көнендә мондый тантана үткәрү республикада инде күркәм гадәткә әйләнде. Быел халыклар күп, ватаныбыз бер шигары белән уза. Татарстан җитәкчелеге исеменнән кунакларга Алексей Песошин мөрәҗәгать итте. Наша история показывает, что единство народов во все времена было и остается. Халыклар бердәмлеге һәр чорда да илебез үсешенең ышанычлы нигезен тәшкил итә. Без бергә булганда көчле, үзара килешеп яшәү, халыкларның телләрен, мәдәниятләрен, гореф-гадәтләрен үстерү безнең өчен һәрчак өстенлекле булды һәм булачак та. Моның өчен республикада дәүләт программалары тормышка ашырыла, халык коллективларын үстерү өчен шартлар булдырыла. Татарстан халыклары ассамблеясы гына да 270-кә якын оешманы берләштерә. Казаннан русская песня ансамбле 70 ел эшләп килә. Төрле телләрдә чыгыш ясыйлар. Коллективта яшьләр дә, өлкәннәр дә бар. Бергә әйбәт репетировать итеп йөрибез. Бер-беребезне яратып
генә киемнәр, нинди генә биюләр юк, сәхнәдәгеләргә күз ярмый. Менә татар һәм рус кызлары һинд биюен башкара. Төрле конкурсларда, төрле чараларда биебез, безне һәр вакыт матур итеп каршы алалар, яраталар. Бүтән кеше күлмәкләребезне, украшенияларны бик матур дип әйтәләр. Һинд кызлары үзләре дә бирде. Төрле милләт вәкилләре бергә калинка җырын башкарды. Очень много людей и очень хорошие люди. Мондай чарада беренче катнашам. Үзем студент кеше шундый күп җыр сүзләрен дөрес әйтергә дә өйрәттеләр. Бик булыштылар. Поддерживаем дружбу народов. Төрле милләт кешеләре белән җырны башкардык. Без халыкларның бердәмлеген хуплыйбыз һәм үзебезнең шулай матур яшәүебезне әлеге җыр аша күрсәттек. Живем дружно. Безнең коллектив зур, 22 кеше. Үзебездәге халык җырларына җырлыйбыз. Дружба народов. У нас в Трашиновском районе особенно это выделяется. Сәхнәдә бүген Добробат коллективы да. Для нас это выступление. Безнең кебек ил сакчылары өчен бу мөһим вакыйга, бердәм, көчле, йодрык булып, үз ватаныбыз сагында торырга тиешбез. Бу чыгышыбыз белән үзебез ватанга мәхәббәт турында сөйлибез. Сильным кулаком, который может постоять за свое отечество. Мең ярым артист сәхнәгә чыкты. Үзешчән коллективлар да, күренекле артистлар да бердәмлекнең көче турында җырлый. Халыкларның милли үзенчәлекләрен саклауга зур өлеш кертүчеләргә дәүләт бүләкләре, мактаулы исемнәр бирелде. Иҗат коллективларына республика рәисе исеменнән акчалата сертификатлар тапшырылды. Гөлнар Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Халыклар бердәмлеге көне алдыннан Татарстанның милли музейына уникаль экспонат тапшырылды. Бу республиканың чигелгән картасы. Тантана мәдәни бердәмлек төне дигән программа барышында оештырылды. Карта узган ел милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңайнан гамәлгә ашырылган проект. Аны эшләүдә республиканың 43 районыннан 52 кул остасы катнашты. Картаны борынгы чигү үрнәкләрен кулланып ясыйлар. Останың иң яшенә 23, иң өлкәне 70-тән узган. Бу аларның тәҗрибә уртаклашу, халкыбызның чигү традицияләрен яшь буынга тапшыру мисалы да. Картада һәр төбәкнең үзенчәлеге, анда яшәүче халыкларның милли байлыгы күрсәтелгән. Әлеге сәнгать әсәре туган яңа хөрмәт һәм мәхәббәт билгесе диләр тантанада. Үзебезнең Аксубайыбызның гербын сүрәтләдем, анда өч кош сүрәтләнгән һәм уртасында кояш. Кояш бит инде ул яшәү чыганагы, яшәү символы булып тора. Һәм инде урыс орнаменты да өстәлгән, күрәсез чәчәкләр белән, һәм чәчәкләр арасында анда башакта күрсәтелгән, чөнки безнең Аксубайыбыз аграр район булганга күрә инде шуны сүрәтләмеш. Өч милләтне сүрәтләп, үзебезнең районыбызны тәфсирлап бирдем. Һәм әлеге матурлыкны сез безнең милли музейда күрә алачаксыз. Бүген Башкалада Казан изге ана иконасы хөрмәтенә хош йөреше узды. Иртәдән үк православие динендәгеләр Казан Кремленең Благовещение чиркәвенә килде. Бәйрәм литургиясында илнең төрле шәһәрләреннән 5 меңләп кеше катнаша. Алар Казанның үзәк урамнары буйлап үтте һәм изге икона табылган урында торгызылган соборга керделәр. 4 ноябрь бәйрәме 1612 елдагы тарихи вакыйгалар белән бәйле. Казан изге ана иконасы белән Минин һәм Пожарский Мәскәүне поляклардан азат иткән. Социаль ипотека йортларында фатир бәясе үткән елга рекордны да узып китте. Квадрат метры хәзер 100 мең сум тора. Яңа бәяләр һәм җиһазландырылган торак сату буенча тәҗрибә турында Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Рөстәм Миннеханов эш сәфәре белән Бәхрәйн башкаласы Манамага барды. Бу көннәрдә анда ислам банкингы һәм финанслары буенча ел сайын уза торган конференция оештырыла. Республика рәисе бирде Россия ислам дөньясы стратегик күз алу төркеме рәисе буларак катнаша һәм конференциянең иң дәрәҗәле кунагы була. Россиядә хәләл стандартларны җәелдерү хакында фикер алышалар. Ярты ел эчендә корольлек белән Татарстан арасында товар әйләнеше 100%-ка арткан. Фарсы култыгындагы Бәхрәйн мәмләкәте, башкаласы Манама шәһәре, Казаннан 4000 чакрым ераклыкта урнашкан. Аэропортта Рөстәм Миннехановны король гаиләсе әгъзалары дустана мөнәсәбәттә бик җылы каршылады.
Бәхрәйндә бу көннәрдә Ислам банкинги һәм финанслар буенча 19-нчы конференция уза. Быел ул хәләл системаларның мөселман икътисадына керткән өлешенә багышланган. Рөстәм Миңнеханов ачылыш тантанасында чыгыш ясап, Россияны ислам дәүләтләре белән тыгыз элемтәләр бәйләвен искәртте. Багланышларны ныгытуда Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең әһәмиятен билгеләп үтте. На примере Татарстана мы стремимся отладить практические механизмы взаимодействия с международным исламским бизнесом. Россия имеет большие перспективы в области развития исламской экономики, в частности, исламского банкинга, индустрии халял. Ряд интересных проектов с исламским миром реализуется в гуманитарной сфере. Татарстан илдә ислам банкингын җәелдерү буенча пилот проектта катнаша. Үзәк банк реестрына бүген 27 оешма кертелгән. Шуның 20-се республикада эшли. Тармак өчен белгечләр әзерләп, оешмаларга хәләл сертификат бирү мәсьәләләре актуаль булып кала. Сегодня в республике Казанским федеральным университетом реализуется магистерская программа аккредитации АИФИ. В Болгарской исламской академии и Российском исламском университете разработаны обучающие программы специалистами, имеющими сертификат АИФИ. Результаты развития рынка исламского финансирования в России подтверждают готовность российских компаний к взаимовыгодному сотрудничеству с потенциальными инвесторами. Конференция барышында Ислам финанс институтлары өчен бухгалтер хисабы оешмасы белән Россиянең Үзәк банкы һәм Татарстанның инвестицияләр үсеше агентлыгы арасында хезмәттәшлек турында меморандумнар имзаланды. Оешма Ислам финанслары институтын танытырга ярдәм итә. Хәзер алар бездә үз стандартларын җәелдерәчәкләр. Аннары Рөстәм Миңнеханов Ислам финанс институтлары өчен бухгалтер хисабы оешмасының попечительләр советы рәисе Шейх Ибрахим бен Халифа әл-Халифа белән очрашып сөйләште. Әлеге оешма Татарстанда күптәннән эшли. Аның вәкилләре елда Казан форумда катнаша. Очрашуда ислам финанслары буенча конференцияның Татарстанда уздырылу мәсьәләсенә тукталдылар. Хәзер Россиядә 20 миллионнан артык мөселман яши. Біз бу проектта илебезнең киләчәген күрәбез ди рәис. Ибрахим бен Халифа әл-Халифа үз чиратында конференцияны оештырырга ярдәм итәргә әзерлеген белдерде. Искренне рад, что посетите этот форум. Шулай Рөстәм Миңнеханов Бәхрәйн короле Хәмәд бен Иса әл-Халифа белән очрашты. Иңелек рәис Бәхрәйн делегациясының БРИКС саммитында катнашканы өчен рәхмәтен җиткерде. Казанга корольлекнең тышкы эшләр министры килгән иде. Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, Россия Бәхрәйн белән хезмәттәшлеккә зур әһәмият бирә. Мәскәү белән Манаманы халыкара һәм төбәк дәрәҗәсендәге проблемаларны хәл итүгә бер төрле караш берләштерә. Безнең өчен Бәхрәйн якын көнчыгышта сәүдә һәм икътисад буенча төп партнер. Я увидел, насколько вы глобальный вопрос решаете. И вы мировой центр сертификации. Да. Я на самом деле поклон вам. Сезнең белән хезмәттәшлек бик югары дәрәҗәдә алып барыла. Алга атлау өчен мөмкинлекләребез, финансларыбыз, төрле чараларны югары дәрәҗәдән уздырудан алган күнекмәләр бар. Сезнең белән уңышлы эшләү бөтен Россиядә хезмәттәшлекне җәелдерергә ярдәм итәр дип уйлыйм. Ярты ел эчендә Бәхрәйн белән Татарстан арасында товар әйләнеше 100% артып, $465 мең җиткән. Бәхрәйндә кара алтын, мәрҗән чыгарыла, тукыма, тимер суднолар җитештерелә. Король республика белән барлык уртак проектларны тормышка ашырырга ярдәм итәргә без әзер дип белдерде. Рүзәл Шарипов, Марат Хөсәенов, Яңа гасыр каналы. Илдә фәнни технологиялар үсеше буенча Татарстан беренче эшлектә. Бу галимнәр, дәүләт эшлеклеләре һәм бизнес вәкилләренең күмәк хезмәт нәтиҗәсе. Моның турында хөкүмәт йортында узган утырышта хәбәр иттеләр. Бүгеннән да федераль белгечләр катнашында фәнни технологик үсеш дәүләт программасы, аның максаты бурычлары хакында фикер алыштылар. Әлеге өлкәнең алга китүен тәэмин итү, кадрлар мәсьәләсен җайга салу ил һәм республикадагы өстенлекле юнәлешләрнең берсе диләр. На территории республики работают 2 особые экономические зоны, 5 территорий опережающего развития. Республика җитәкчелеге галимнәр, Татарстанның фәннәр академиясе вәкилләре һәм федераль дәрәҗәдәге белгечләр фән, яңа технологияләр һәм инновацияләр хакында фикер алыша. Хәзер Россиядәге фән дигән ил күләм проектка алмашка технология лидерлыгы дигән яңа программа әзерлиләр. Ул төбәкләрнең алга китешендә зур этәргеч булачак ди белгечләр. Татарстан ведущий научный центр. Татарстан алдынгы фәнни үзәк, монда инженер
Фәннәр мәктәпләрендә, иктисади зоналарда, университетларда бар. Яңа программаның максаты шушы төбә алымнарны бергә кулланып эш итү. Илдә фәнни технологияләр үсеше буенча Татарстан беренче өчлеккә керә. Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан гына калышабыз. Моңа кадәр икенче урында идек. Республикада технологияләр инфраструктурасы киң җәелдерелгән. Фәнни үзәкләр, индустриаль парклар эшли. Соңгы 3 елда студентлар стартапы дигән федераль конкурста катнашып, 734 кеше үз проектын тормышка ашыру өчен 1 миллион сум акча аткан. Несмотря на лучшее по стране значение показателя доля молодых исследователей, бездә яшь тикшеренүчеләрнең фәндәге өлеше дигән күрсәткеч ил буенча иң яхшысы. Ләкин Россиядәге уртача күрсәткечләр белән чагыштырганда бездә үсеш түбәнрәк. Чөнки иң югары дәрәҗәгә инде ирештек. Ил җитәкчелеге куйган бурычны үтәдек. Бәлки рейтингны төзегәндә моңа игътибар итәрсез. Руководством страны она выполнена в полном объеме на сегодняшний день. Фәнни технологик үсеш дәүләт программасы республикада әзерләнә торган яңа берләштерелгән программаның нигезе булачак дип белгечләр. Киләсе 4 елга аның бюджетында билгеләгәннәр, ул якынча 22 миллиард сумнан артып китәчәк. Бүгенге фәнни технологик үсеш программасы масштаб ягыннан зоррак күренә. Без дөрес юлда, хәзер без тагы да алга карыйбыз. Менә бөтен концепцияларны бергә эшләргә. Бүген фәннең алга китешен тәэмин итү өчен кадрларны мәктәп яшеннән үк әзерләргә кирәк дигән фикер яңгырады. Мисал өчен лагерьләрдә эш алып барырга була. Шулай ук Татарстанда аддитив технологияләр куллануны да киңрәк җәелдерергә җыеналар. Инзилә Хөсәенова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. 5 ноябрьгә кадәр Россия территориясының 85%-ында кор ятачак. Бу хакта илнең гидрометеорология үзәге фәнни җитәкчесе Роман Вильфанд хәбәр итте. Кор катламы илнең бөтен төньяк өлешен каплап алачак ди синоптиклар. Төньяк көнбатышта, Үзәк һәм Идел буй федераль округларында, Ерак көнчыгышта чынкыш күзәтеләчәк. Бүген Татарстан югары атмосфера басымы йогынтысында. Җилнең тизлеге секундына 23 метрга җитәргә мөмкин. Юлларда күз күреме 2 чакрымга кадәр начарлана. Иртәгә җипши кар явы көтелә, буран чыгарга мөмкин. Көндез 3 градуска кадәр салкын булачак. Татарстанның ерак авылларынан мобиль сырхауханәләр Казанга килде. 5 ел эчендә табиблар 200 мең кешене кабул иткән. Һәр икенче пациентны сәламәтлеген өстәмә тикшертергә җибәрәләр. Бу атнада күчмә комплекс Казанның эш мәйданында эшли башлады. Беренче 2 көндә үк 300-дән артык кеше сәламәтлеген тикшерткән. Калада яшәүчеләр үйләреннән ерак китмичә моңарчы барырга вакыт тапмаган белгечләргә күренә. Татарстанда әлеге хезмәт сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча күрсәтелә. Фәрида Шакировага 65 яшь, сәламәтлеген ел сайын тикшертеп тора. Бу юлы үзе беркетелгән 20-нче сырхауханәгә түгел, яшәгән йорты янына ук килеп туктаган мобиль сырхауханәгә барырга булган. Алдан язылгач чиратта торасы юк ди. Телефон белән язылдым, шуңа күрә килдем, менә анализ каннан алдылар. Хәзер ЭКГ, маммография, флюорография назначили. Этот гинекологка бик әйбәт, бик удобно безнең пенсионерларга. Пешей доступности да шундый тиз, әйбәт прямо бик шый. София Тыгбатуллина да диспансерлаштыруны ел сайын үтәргә тырыша. Әмма эш графигы тыгыз булу сәбәпле сырхауханәгә баруны еш кына кичектереп торырга туры килә ди. Ял көннәрендә дә кабул иткән мобиль пунктлары турында ишеткәч, турымында килгән. Мин якын торам монда. Башта да яхшы карыйлар, советлар әйтәләр, аңлаталар дөрес итеп. Фучи урамында урнашкан мобиль пункт 20-нче сырхауханәгә карый. Монда 100 меңнән артык кеше беркетелгән. Алар Весна торак комплексы, Вознесение, Сомасыр, Зурклыки, Азина бистәләрендә яши. Ерак барасы булмасын дип, бу юлы белгечләр үзләре килеп сәламәтлекләрен тикшереп китәргә булган. Зур мобиль диспансерлаштыру акциясенә шулай ук 21-нче сырхауханә һәм 7-нче шәһәр хастаханәсе кушылды. Монда пациентларны төрле белгечләр көтә. Шунда ук бөтен анализларны биреп, ЭКГ, флюорография, УЗИ үтеп була. 2 көн дәвамында 300-дән артык кеше В день мы ждем до 150 человек. Көненә 150-дән артык кеше кабул итәргә әзер. Алдан язылып килсәгез әйбәтрәк, әмма язылмаган пациентларга да вакыт табарга тырышабыз. Монда без ел дәвамында сырхауханәгә килеп, диспансерлаштыруны үтә алмаган кешеләрне көтәбез. Күбебезгә эш вакытында килү уңайсыз, шуңа безнең белгечләр монда ял көннәрендә иртәнге 6-дан кичке 10-га кадәр эшли. Проживают на близлежащей территории. Мобиль сырхауханәләр безнең республикада 5 ел эшли. Беренче эш итеп алар ерак район авылларга юл тотса, хәзер Казанга кайтты. Зур проект Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча гамәлдә. Нәтиҗәсе күзгә күренерлек ди табиблар. Мәсәлән, яман шиш авыруларын беренче стадиядә үк ачыклау 25% арткан. Это большая цифра.
Бу бик зур сан. Эш шунда ки 40 яшьтән соң ир-ат хатын-кызларны яман шиш авыруларына тикшерәләр. Чөнки бу яшьтә аның барлыкка килү очраклары арта. Шуңа күрә сәламәтлеккә игътибар зур булырга тиеш. Алдан белеп алабыз икән дәвалану да тизрәк барачак. Когда можно выявить эти заболевания на ранней стадии, то эффект от лечения, конечно, гораздо лучше. Мобиль сырхауханәләр әле 1 декабрьгә кадәр эшләячәк. Аларга 20-21 сырхаухана 7 шәһәр хастаханәсе пациентлары мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Кабул итү адреслары язылу өчен телефоннар экранда. Үзегез белән паспорт, СНИЛС, полис алып килү зарур. Алия Хайретдинова, Рамзил Гарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көннең төп темасына әйләнеп кайтабыз. Халыклар бердәмлеге көне уңайыннан 1232 мотокчы полкының хәрби хезмәткәрләренә Татарстан алдындагы казанышлары өчен орден медальләре тапшырдылар. Бу вакыйгадан видеоязманы Рөстәм Миннеханов социаль челтәрләрдә урнаштырган. Егетләребезгә сугышчан батырлыклары өчен рәхмәт. Җиңү безнең якта булачак дип яза Татарстан рәисе. Во-первых, хотелось бы передать огромный привет от всех жителей Татарстана, от руководства Татарстана, от правительства, от Раисы. Самые наилучшие пожелания вам передать и пожелать, во-первых, живым и здоровым вернуться домой с победой. Служу России! Бүген казанлыларны һәм килгән кунакларны халыклар бердәмлеге көне белән волонтерлар котлады. Шәһәр үзәгендә һәр кемгә бәйрәмнең тарихы язылган белешмәләр тараттылар һәм сораштыру уздырдылар. Бауман урамы, Ирек мәйданы һәм Камал театры каршында узып баручыларга сораулар биреп, Россия халыклары, аларның гореф-гадәтләре һәм йолаларын белүләрен тикшерделәр. Мисал өчен татарлар һәм башкортларның яз ахырында билгеләп уза торган уртак бәйрәме нинди? Илдәге иң авыр үзләштерә торган телне беләсезме? Россиядә ничә телдә сөйләшәләр дип сорашалар. Әлеге бәйрәм бик кирәк. Татулык кирәк, бердәмлек кирәк. Сораулар авыр түгел, но Россиядә ничә тел икәнен белмәдем. 270 диләрме? Bunday bayramlar xalqni birlashtiradi o'ziga va demak bu juda yaxshi kelajak uchun ham yaxshi, bu yoshlar uchun. Bu bayramni bik kerakli deb sanaymiz. Чөнки монда руслар, татарлар, бөтен милләт халкы бик дус яшәй. Для России это очень важно, в частности для Татарстана. Россиядә бу бик мөһим көн, бигрәк тә Татарстан өчен, чөнки монда бик күп милләт вәкилләре бердәм булып яши. Без башкала халкына шушы кыйммәтләрне җиткерергә теләдек. Наши ценности. Ул физик мөмкинлекләре шикле балаларның әниләрен берләштереп киләчәккә өмет уята. Алдагы репортажыбыз Татарстандагы бердән-бер кондуктив балалар бакчасына нигез салучы Кристина Рысыпнинская хакында. Монда церебраль паралич диагнозы куелган сабыйларны тәрбиялиләр. Кристина күп әниләргә яшәү көче биреп, аларны рухи яктан нык булырга өйрәтә. Тормыш сынауларына бирешмичә башкаларга да ярдәм кулы сузган ханым турында Лиана Бәхтиева репортажында. Олсу Шихапованың кызы Әминәгә 5 яшь, аңа церебраль паралич диагнозы куелган. Олсу кызын үзегенә үстерә, ярдәмчеләре юк. Казанда физик мөмкинлекләре шикле сабыйларны балалар бакчасында көне буена калдырып булмый. Малай һәм кызларны ярты көн яисә әниләре белән бергә генә карыйлар ди Олсу. Тутрастут балалар үзәгендә исә мондый мөмкинлек бар. Без гел икәү бергәнем белән. Бу садик миңа ул бик зур ярдәм. Чөнки мин аны монда калдырам. Шул вакытта мин бик күп шәрәмне чалам. Бу садикка йөрүче балаларның әниләре белән дә без аралашабыз. Мин бик шат бу садикның булуына һәм мин үземнең ялгыз түгел икәнемне аңлыйм. Вот у меня такой вот особенный ребенок 7,5 лет назад появился с диагнозом ДЦП. Наталья Кипированың улы Володя да балалар церебраль параличи диагнозы. Тутрастут үзәгенә ул ярты ел элек йөри башлаган. Монда алар белән төрле белгечләр шөгыльләнә. Бер айдан нәтиҗәсен күрәләр, малай сөйләшә башлаган. Наталья исә эшкә урнаша. Шундый балалар тәрбияләүче башка әниләр белән дуслашкан. Мы постоянно на связи. Без гелемтәдә берәребез авыр хәлдә калса, шунда ук ярдәм итәргә тырышабыз. Мин үземне бер дә ялгыз итеп хис итмим. Янәшәмдә шундый ук хәлдә калган, сыналган, әмма рухи яктан сынмаган әниләр. Бу әлбәттә илһамландыра, көчле булырга тәрә. Бу әниләрне Кристина Рысыпнинская берләштергән. Ул үзе дә балалар церебраль параличи диагнозы куелган кыз һәм ул тәрбияли. Мы познакомились с кондуктологом из Израиля. Монда үзәкне ачу теләге кондуктолог Ида Игра белән аралашкач барлыкка килде. Ул Израильдән. Балаларым аның белән шөгыльләнеп тернәкләнү узды. Бу илдә шундый үзәкләр, балалар бакчалары күп икән. Баланы тулы көнгә алып калалар, тәрбиялиләр, укыталар, тернәкләндерү өчен чаралар да каралган. Бездә дә мондый балалар бакчасын ачарга кирәк дип уйладым.
Тут балалар үзәге 1 ел эшләп килә. Монда сәламәт балаларда физик мөмкинлекләре шикле сабыйларда тәрбияләнә. Көндә логопед, нейропсихолог, дефектолог кебек белгечләр белән шөгыльләнәләр. Дәресләр инклюзив форматта да уза. Монда 3 төркем, 2 төркем балалар ДЦП белән, 1 төркем безнең бәләкәчләр. Алар бер-берсенә карап үсәләр. Татарстанда балалар церебраль параличи диагнозы куелган 3000 кыз һәм малай яши. Шуларның 1000-е Казанда. Тик бу әле республикадагы бердән-бер кондуктив балалар бакчасы. Лиана Бәхтиева, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанның Акбарс арена диварларына Халыклар бердәмлеге көне уңаеннан котлау сүзләре урнаштырылды. Анда рус һәм татар телләрендә халыклар күп, ватаныбыз бер дип язылган иде. Бәйрәмнең тарихы белән бәйле Дмитрий Пожарский һәм Кузьма Минин һәйкәле сурәтен дә күрергә була. Кичен Казанның телевидение манарасы да шәһәргә бәйрәм төсмер өстәде. Ул бу минутларда Россия әләмәт төсләре белән балкый. Хәзер рекламаны Радис Гарипов һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Сау булыгыз. Исәнмесез, студияда Радис Гарипов. Киләсе тәүлектә тутырыксыз һава торышы сакланачак. Хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Горки Әмәт паркы янәшәсендә, Горки метро станциясе янында сезнең өчен новые Горки торак комплексында кирпечтән төзелгән йортта махсус дизайнда эшләнгән һәм white box ремонты белән фатирлар тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүматны 2-677-677 телефоны аша шалтыратып белә аласыз. Грань төзелеш компаниясе. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2-677-677. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча, Арча, Яшелүзән һәм Балтач районнарында урыны белән кар явачак. Көндез -2-3, төнлә -5-8 градус. Буа Тәтеш Апаста болытлы урыны белән җепшек кар. Көндез 1-2, төнлә 5-6 градус салкын. Чистай Мамадыш һәм Яңа Шишмәдә болытлы кар һәм яңгыр. Температура көндез 1-2, төнлә 6 градус салкын. Чаллы, Менделеевск һәм Сарманда болытлы һава, кайбер районнарда кар, көндез 2, төнлә 4-6 градус салкын. Әлмәттә, Азнакай, Урыссуда болытлы кар явачак. Көндез температура -1-3 градус, төнлә -4-5 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә шулай ук салкын. Зиядә температура көндез -2, төнлә -5 градус. Болытлы җепшек кар көтелә. Булгарда көндез -1, төнлә -5 градуска якын. Болытлы һава, кар фаразлана. Алабугада көндез -2 градус, төнлә 6 градус салкын. Болытлы, явым төшемсез. Казанда болытлы һәм явым төшемсез булачак. Температура көндез 2, төнлә 5 градус салкын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Жел секундына 3 метр чамасы, дымлылык 69%. Әлегә шулар, матур көннәр сезгә.